Гаиләләргә ярдәм һәм мохтаҗлыкка каршы көрәш. Ил президенты Владимир Путинның федераль җыенга еллык юлламасы. Мәгърифәт һәм мәдәният учагы Ижауның Муса Җәлил исемендәге китапханәсе ачылганга 70 ел. Калфак чигәм асыл җепләр белән Татар кызы бәйгесе финалистлары кул эшләренә өйрәнә. Депутатлар, министрлар, җәмәгать эшлеклеләре һәм руханийлар 15 гыйнварда алар президент юлламасын тыңларга Дәүләт Советы залына җыелды. Юллама беренче тапкыр ел башында яңгыратыла. Бүгенге көндә төп игътибарны илнең эчке үсешенә юнәлтү мөһим дип белдерде илбашы. Сәламәтлекне саклауга, мәгърифкә һәм демографияга. Его особенность в том, что благодаря мерам, которые мы приняли, начиная с середины 2000-х годов, нам удалось добиться положительных результатов в демографии и даже в какой-то период выйти на естественный прирост населения. Потому и школьников у нас становится все больше. Но семьи это сейчас создают малочисленные поколения 90-х годов. Число рождений вновь падает. Шуңа да илбашының беренче йөкләмәсе гаиләгә ярдәм. Быелдан башлап ана капиталы беренче бала тууга түләнеләчәк. Икенче бала өчен 150 меңгә арта. Ә мохтаҗ гаиләләр айлык түләүне балага 7 яшь тулганча алып барачак. Моннан тыш башлангыч класслар бушлай кайнар аш белән тәэмин ителергә тиешле. Укытучыларга да ярдәм карала. Илбашы класс җитәкчелеге өчен федераль бюджеттан 5 мең түләнәчәк. Шулай ук төбәк өстәмә түләүләр дә сакланачак диде. Югары уку йортларында бюджет урыннары артачак. Медицина академияларында 70% студентлар максатчан юллама белән кабул ителәчәк. Быелдан башлап сәламәтлек саклау өлкәсендә хезмәт хакын түләүнең яңа системасы кертелә башлаячак. Илбашы конституциягә да төзәтмәләр кертә. Федераль министрлар, депутатлар, сенаторлар, судьялар башка илләрдә яшәү хокукы бирүче документларга ия булмаячаклар. Төбәкләргә якын киләчәктә референдумга әзерләнү бурычы куела. Конституциягә үзгәрешләр кирәкме? Моны халык хәл итәчәк. Юбилей тантанасына тәгаенләп килсә дә, Зөлфия Шәйхрамова киштеләр янына туктамый калмый, залга узганчы китап сайлый. Башта мен укыдым элеккеге ханнар турында. Ул тоже бик тарихи. Менә шуннан как бы шап китте шул китаплар. И хәзер менә гел шул тарихи китаплар алам. Айдар Халим дигән менә шушы китапны алдым 3 томда тора бу китап. Беренчесен укыган идем инде, менә икенчесен, өченчесен. Мавыгы укый, тиешле көнгә китереп тапшыра. Аның кебек нәфис әдәбиятны яратучылар байтак. Татар китабын эзләп, татар бистәсенә Ижауның ерак булган пишмакларыннан да киләләр. Мен китапханәгә халык арасында халык йөрми дигән сүзгә мин каршы киләсем килә. Халык бик күп китап укый, йөриләр. Ул үзе китапханәгә йөрмәгән кеше генә шулай дип әйтә. Бүген килгән укучыларыбыз алар читтән ялгышып килгән укучылар кешеләр түгел. Булар барса безнең китапханәгә даими йөри торган, безнең яраткан китап укучыларыбыз. Без аларны бик нык яратабыз. Алар өчен эшлибез. Гаилә белән йөрүчеләр дә бар, апалы сеңелле йөрүчеләр бар, балалары белән йөрүчеләр бар. Мондый гаиләләр белән йөрүчеләр киләсе елда тагы да күбрәк булсын иде, билгеле. Әбиләрнең күбрәк үзләренең оныкларына, оныкчыкларына татарча китапларны алып укысыннар дигән теләктә каласы килә. Без бу юнәлештә эшлибез. Алла бирсә, эшебез күренә, бу эшләгән эшебезнең нәтиҗәсе дип кабул итәргә кирәк. Мин бик шат бүгенге бәйрәмгә шушындай зал тутырып милләттәшләрнең килүенә. Жыруым 1 жылдан арткан, наверное. Концертка дип килгән идем, бер библиотека бар дигәчтен, шуннан китап алдым, укыймын, шуннан бирле укыймын. Бик яратып укыймын. Кайчакта төннәр буена укыймын, бегин киләсем булганда. Фаягөл апа аның барлыгын шулай күптән түгел генә белсә, бу китапханәнең 70 еллык тарихы бар. 1950 елның 15 гыйнварында ачылып, башта балаларныкы була. 1989 елда Муса Җәлил исеме бирелә. 2006 елда фонды олылар өчен әдәбият белән баетыла. Хәзер аның каршында татар әдәбияты һәм мәдәнияте үзәге эшли. Әдәби музыкаль кичәләр, төрле очрашулар уза.
Безнең китапханәнең адресы ничек? Урам исемен йорт номерын истә калдыру кирәк тә түгел. Аяклар үзләре шушында алып килә диләр өлкәннәр. Мондагы чараларга рәхәтләнеп йөриләр. Татар басмасында игълан бирелсә дә, Рәмзия Гыйззатуллина һәркайсына телефоннан махсус та шылтырата. 70 еллык хөрмәтеннән хезмәткәрләре татар теле укучыларына дуслар җыелган җирдә дип исемләнгән тантана әзерләгән. Үз җырларыбыз, моңнарыбызны сәгатьләр буе тыңларга ризалар. Рухлары күтәрелеп, тарихыбыз, язучыларыбыз, әдәбиятыбыз, мәдәниятыбыз турында мәгълүмат туплап кайтып китәләр. Китапханәдә шулай ук өлкәннәр өчен компьютер белеме курслары эшли. Күңелле ял көне программасы кысаларында олыларга һәм балаларга кул эшләренә өйрәтү сәгатьләре бар. Башлангыч классларда укучылар өчен озайтылган көн төркеме бар. Дәресләрдән соң биредә шахмат, шашка уйныйлар, рәсем ясыйлар, мультфильмнар карыйлар. Муса Җәлил исемендәге китапханә татар бистәсендә үзенә бер мәдәни үзәк ул. Татарча яңа әдәбиятка кытлык бар әлбәттә. Милли матбугатта алдыра алмыйлар, әмма булганы белән эшли беләләр. Җиде кат үлчәп, бер кат кисәр сәгать. Кызлар өчен тегү буенча осталык дәресе. Гөлнара Шаяхматова өйрәтә. Елның елында татар кызы бәйгесендә катнашучылар колфак изүләрен сатып алмый. Шулай үзләре тегә һәм чигә. Араларында энәҗеп тота белмәүчеләр юк, бирелеп эшлиләр. Хореография, вокал дәресләренә караганда монысы җайлырак диләр. Авыррак булган инде бу фотопозирование өчен безгә үзебезне күрсәтергә кирәк иде. Аннары ничектер ниндидер елмыйрга кирәк иде яки эмоцияларын күрсәтергә кирәк иде. Әйе. Блеке шахта теккән идем уенчыкларны. Менә хәзер тегәм дә блеке шахны искә төшә. Бу Лейләгә фотосессияга, конкурсларга танышырга, моңарчы аңар бөтен костюмнарын да үзем тегәдерим. Шуңар миңа җиңелрәк. Кичкенәләр өчен әниләр җаваплы. Быел 5-тән 7 яшькәчә кызчыкларда катнаша. Татар кызына нәни асылташ бәйгесе кушыла. Тик утырмыйлар, оештыручылар аларны татар нәкышләре белән таныштыра. Җыр-бию студияларында шөгыльләнеп талантларын үстерәләр. Ә бу бәйгедә катнашу милли мөхиттә кайнау. Үз мәдәниятебез белән кызыксындыру уяту өчен кирәк диләр әниләр. Мастер-класслар атнасына 2 тапкыр. Аларны сәбәпсез калдырганнарга финал алды баллары киметелә. Төшеп тә калулары ихтимал. Тегү эшләре өйгә дә кайта. Өйдә дә тегәчәкбез, түбәтәй тегәчәкбез һәм изү тегәчәкбез. Шул түбәтәй һәм изү белән без финалда чыгыш ясыйчакбыз. Аларны жюрилар дагын оценивать итәчәк. Татар кызы турында 3 ел элек белдем. Белгәч тендәген минем бик нык монда килергә теләк туды. Килдем, үземдә батырлык табып, халыкара татар кызы бәйгесе Ижауда узгачтан, гөлдертләнеп, минем монда бавасы килә дип килдем. Финалга кадәр 2 айлап вакыт бар, әмма аны күп дип булмый. Туташларга һәм кызчыкларга иҗади номерлар әзерләргә кирәк. Оештыручылар җилкәсендә иганәчләр табу. Кичкенәләргә күмәк бию өчен итәкләр тектөктө кебек чыгымлы эшләр бехисап. Быел бер ягы сөендерә, зурларның барысы да туган телне яхшы белә. Әниләр кичкенәләр белән өйдә үзебез чаралашырга тырышлары турында әйтә. Барлык тырышларның нәтиҗәсе 20 мартта финалда күренер.